Сәлем дуслар, бүгін бізде қонақта Татарстанның халық артисті Илсаф. Исәнмісіз? Хайырлы көн, исәнмесез. Бірінші концертығыз истеме қоя болды? Неше күтті? Галиаскер Камал театрында. Бик әйбәт үтте ул. Аннар күңелләрем үсеп китте. Шығыш вақытында нинде болса қызық мезгілдер, казуслар болғаны болды ма? Ут сүнгән иде. Без баянга алдык та инде, бөтен репертуарны җырлап чыктык. Бик күп җырчылар, иске җырларны яңартырга яраталар. Сез моңа ничек Әйе. карыйсыз? Әгәр дә шул рөхсәт белә булса, алып җырлау миңа калса, начар түгел дип уйлыйм. Эстрадада сезгә иҗаты якын булган артист бармы? Кем ул? Бар, мин концертларга йөрергә яратам. Яратмыйм сәхнәдә артык кылану. Нинди генә күлмәк кимәсен ул 30 секундка берне алыштырсын, ләкин ул концертка мин бара алмыйм. Сирина Зәйнетдиновны җырлаган яратам, Рөстәм Закиров, Рәсим Низамов, Хәниянең концертларын мин калдырмыйм. Рәхмәт әңгәмә өчен. Бүгенгә шулар иде. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Сән булыгыз.